Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Бер атнашында 2 тапкыр шулук бер хуҗалыктагы бозауларга этләр ташлана. Подъехали на дойку, и собаки уже выбегали с коровника. Яшелүзәннең Әйшә авылында сукбай этләр проблемасын ничек хәл итәргә җыеналар? Гөлназ Сейфетдинова. Валидаторларына компостерлар алыштырган. Обычно нормально түләргә була инде. Хәзер бит инде бөтенебез түли алабыз. Телефоннар белән дә эшли алабыз инде. Казан троллейбусларында юл өчен түләүнең яңа системасын Фәйрүзә Мәҗитова күрде. 2 яшьлек Айза үз аякларында йөргә теле. Аягына спастикалар киткәчтен инде аның занятиялардан результатлары күбәячәк һәм ала бирсә алдагы гыберендә үз аяклары белән җавап бирә торган бала булачак иншалла. Кичкенә кыз чыккан ничек ярдәм итеп була? Тулырак Шулпан Касыймова. Казанда беренче гольф үзәге төзелә. Мы здесь создаем академию гольфа. А вот здесь будет основана, так скажем, академия школа. Мы видим в трафике, что это где-то порядка 500 детей. Басу дип исемләнгән булачак гольф үзәгендә хәзерге вакытта нинди эшләр башкарыла һәм анда киләчәктә кемнәр шөгыльләнә алачак? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Татарстан буенча тикшерү идарәсе җитәкчесе Валерий Липский Казандагы 175-нче гимназиядә барган төзекләндерүшләре белән танышты. Объектка Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман-Бекмамбетова һәм төзелеш министры Марат Айзатуллин да килә. Гимназияны яңа уку елына әзерләүгә 250 кеше җәлеп ителгән, алар 3 сменада эшли. Төп игътибар куркынычсызлык чараларына. Мәктәптә генә түгел, бассейн һәм башка спорт майданчыкларында да аерым видео күзәтү камераларын урнаштырырга кирәк диләр. 175-нче гимназияны төзекләндерүдәге Россия тикшерү комитеты белгечләре дә җәлеп ителгән, исегезгә төшерәбез. Әлеге мәктәптә килеп чыккан фаҗигадан соң Татарстан хөкүмәте монда укучы балалар өчен артык үзәгендә җәйге ял оештырган иде. Аннан кайткач укучыларга һәм аларның ата-аналарына яңартылган гимназияның проектын һәм презентациясын тәкъдим итәчәкләр. Мәктәпнең эчендә һәм тышкы ягында да һәйкәл урнаштыру мөмкинлеге каралды. 11-нче майдамында гомерләре өзелгән укучы һәм укытучыларның хәтерен мәңгеләштерү өчен. Бер атна эчендә 2 тапкыр һөҗүм итәләр. Шул ук бер фермадагы терлекләргә Яшелүзән районының Әйшә авылындагы фермер Идиятуллиннар сукбай этләр китергән зыянны саны. Бер атна элек 9 бозауга ташланалар, инде кичә тагын 4-сен харап итәләр. Фермерлар чара күрүләрен таләп итә. Дөрес, бу очракта барда җиңел генә хәл ителмәячәк. Ничек кемдер кабат һөҗүм булудан курка, икенчеләр бу хәлне туктата алмый. Яшелүзәннән безнең репортаж. Фермада шундый куркыныч күренеш. Идиятуллиннар 2-нче тапкыр шок кичерә. Бу аларның гаилә фермасы, 85 баш мөгезләре терлекләре бар. Соңгы атна эчендә 8-ен югалталар. 2 мәртәбә 25 июль һәм 1 августта бозаулар янына этләр кирип һөҗүм итә. 3:30 ночи, как раз таки, когда собирались на дойку все. Иртәнге 4-нче яртылар дирәсе иде. Сыер савар алдыннан безгә сакчы шалтыратты. Без килеп туктаганда 10-15ләп эт йөгереп чыгып бара иде. 4 бозауны талап бетерделәр, 5-се яраланды. Инде кичә көндезге 12-дә үк киләләр, тагын 4 бозауны ботарлап ташлыйлар. Терлекләргә азык бирә торган вакыт иде диләр. Берәү дә этләрне куркыта да алмаган. Начали закрывать новый обед. Беренче очрактан соң яхшылап ябып йөри башладык инде, әмма төш вакытында кеше барда килерләр дип уйламадык. Ишекне япсаң да алар тәрәзәдән керәләр. Ферма иске, тәрәзәдә рамнар да полиэтилен пакет кына. Бу хәл Авашево җәмгыяте территориясендә була. Фермер монда бина арендалы терлекләр үстерә. Бүген монда шәхси территория булганлыктан безне кертмәделәр. Капкада йозак тора. Әмма бу йозаклар сукбай этләрдән сакламый булып чыга. Ветеринарлар бүген кабат килеп бозауларның үле түшкәсен алып китә. Эт талаганнан үлгән терлекләрне без ütилләштердек. Бер хуҗалыкта 2-нче тапкыр кабатлана инде шундый хәл. Гел бозауларга ташланалар. Этләр инде кешегә дә куркыныч тудыра. Авашево җәмгыяте территориясенә кереп тә җитәкчелеге белән аралашып та булмады. Халыктан сораштык, аларда да курку бар. Много, да. Бик күп 5-6 лап йөгереп чыгалар. Балалар да йөри бит. Кибеттән сумка белән кайтканда арттан киләләр. Аш бит алар. Күбереләр, күбесенчә иртә белән. Вызовы. Әйшә буенча да, Авашево җәмгыяте буенча да быел 9лап заявка булды. 12 эт тотылды. Стерилизация ясалып, кайберләре кире кайтарылды. Кайберсе приютта тотыла. Моңа кадәр канлы вакыйгалар булмады. Ул территориядә эшләү дә кыен, биек үлән үсә. Анда бит әле сак этләр дә бар. Кайсы ташланганын да белеп булмый. Фермерлар зыянны 300-400 мең сум дип бәяли. Терлекләр иминиятләштерелмәгән булган зыянны каплау турында сүз бармый. Ну, нам самое главное хотел, чтобы собак отловили. Безгә иң мөһиме этләрне тотсыннар. Ветеринар әйтте
Әйтте инде 2 тапкыр булган икән, 3-нчесе дә булачак. Этләр берләшсә бүредән дә яман. Зурда түгелләр, әмма шул кадәр явызлар авыл җирлегенә мөрәҗәгать итәчәкбез, чара күрсеннәр. Әле бу шәхси территория булгач, үз кыенлыгы да бар икән. Аларның хуҗалары белән сөйләшкәнчә, аларны ул частный территорияга кертмиләр, отловчикларны. Милициядә булды, ветеринарный службаларда булды. Аларның хуҗалары белән сөйләштек, барыбыз да добро бирмәделәр кертергә. Димәк, решайтербез инде. Шундый хәл килеп чыккан икән, ниндидер чара күреләчәк дип ышандырды авыл җирлеге башлыгы. Юк икән, фермерлар прокуратурага мөрәҗәгать итәргә җыена. Яшел Үзән районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кызу җәй еланнар артуга китергән Тукай районында яшәүчеләр алар хәтта ишек алдына да керәләр дип золана. Бигрәк тә сулыклар янында торучыларга куркыныч, аларны тузбаш һәм кара еланнар сагалый. Бу төр еланнар исседә тиз үрчи, кара елан 2-3 елга бер унар бала китергә мөмкин. Салкында алар киресенчә еш авырый һәм үләләр дип белгечләр. Елан беренче булып кешегә ташламый дисәләр дә, һава торышы җылы булганда аларның аш кайнату системасы яхшырак эшли икән һәм гадәттәгедән күбрәк ашарга тотыналар. Шуңа да ризык эзләп йорт тирәсенә шуышалар. Әгәр елан чаккан икән, һичшиксез табибка мөрәҗәгать итү сорала, урманга барганда аяклар һәм куллар ябык булырга тиеш. Чөнки алар иң беренче чиратта аяк бармакларын һәм ялангач урыннарны тешли дип белгечләр. Если вас укусила змея... Әгәр сезне елан чаккан икән, ул урынны бәйләп куярга кирәк. Жгут салырга ярамый, чөнки некрозга китерергә мөмкин. Бу тере тукмаларның үлүе дигән сүз. Мәктәп укучыларына вәгъдә ителгән 10 000 сум акча бүген түләнә башлады. Владимир Путин тәкъдиме белән кертелгән бер тапкыр бирелә торган пособиене иртәрәк күчерәләр. Башта түләү вакыты 16 августтан гына булачак дип карар кабул ителсә дә, мәктәпкә әзерләнүне тизләтү өчен август башыннан бирегә дип килешенгән. Бу акчалар республикадагы 563 000 укучыга түләнергә тиеш, ягъни 6 яшьтән алып 18 яшькәчә балалары булган гаиләләргә бирелә. Моннан тыш, пособиегә мәктәп программасы буенча укуын дәвам итүче мөмкинлекләре чикләнгән 18-23 яшьлек егет-кызлар өметләнә ала. Гариза бирергә өлгермәгәннәр аны октябрь азагына кадәр дәүләт хезмәтләре порталында тутырырга мөмкин. Татарстанда 1000-гә якын күп балалы гаилә социаль ипотеканы түләү өчен 450 000 сум субсидия ала алачак. Бүген бу турыда Дәүләт торак фонды башкарма директоры урынбасары Булат Гыйлманов сөйләде. Бу 3-нче һәм аннан соңгы баласы 2019 елның 1 гыйнварыннан соң туган гаиләләргә кагыла. Шулай ук Дәүләт торак фонды белән килешү төзелгән булырга тиеш. Социаль ипотека программасында катнашучыларга акчаны алу өчен Дәүләт торак фондына мөрәҗәгать итәргә кирәк. При условии, что ребенок родился после 1 января 2019 года и весь комплект документов верны. Әгәр барлык шартлар буенча бала 2019 елның 1 гыйнварыннан соң туган һәм документлар җыелмасы тәртиптә икән, кешеләрне кире бору очраклары бөтенләй юк. Бары тик кайбер документлар җитмәгән һәм аларны дөрес тутырмау гына булырга мөмкин. Торак фонды белән заим килешүе төзегән гаиләләргә акча 100% бирелә. Казанда яшәүче 2 яшьлек Айза Мөхитовага ярдәм кирәк. Анда 3-нче дәрәҗәдәге ДЦП, аяклары атламый, әмма тәпи йөреп китү мөмкинлеге дә бар. Аңа Америка табиблары ярдәм итәргә ышандыра. Операция кыйммәт 4 миллион сум ярым. Мөхитовлар гаиләсе мәрхәмәтле кешеләр ярдәмендә күбесен җыйган инде, тагын 600 000 сум кирәк. Барлык сумманы 15 августка кадәр тупларга кушканнар. Операция октябрьгә билгеләнгән. Кызның әти-әнисе әле өметен өзми. Хочет, да, кызым? Кечкенә Айза һәр вакытта урамга чыгарга теләде әнисе. Аның яшьтәшләре кебек йөгерәсе, уен мәйданчыкларына менәсе килә, ләкин булдыра алмый, аяклары йөрми. Кызда ДЦП. Хәзер даже үрмәлисе дә килми. Элек, если менә үрмәләп нормально было, хәзер бөтен җирдә, паркларда сразу прям и просится, он уже не хочет үрмәләргә. В основном ходит. Айза вакытыннан алда 30 атнада туган, сәламәтлегендә кайбер проблемалар барлыгы ачыклана. Аңа ДЦП диагнозы куялар. Аякларында тонус, ул бетмичә йөри алмаячак дип белгечләр. Америка табиблары ярдәм итәргә шандыра, ләкин соңга калырга ярамый. Бала үсә башлаганчы операция ясау зарур. Моның өчен 4 миллион ярым сум акча кирәк. Позвоночникны ачаларда, спастичные корешки насекаются. Һәм аяктагы спастикасы, тонусы мәңгелеккә китә. До конца уже кайтмый торган итеп. Операциядан соң технические средства реабилитации сразу ясыйлар, прям на месте же, не нужно никуда ездить. Акчаны 45 көн алдан түләп куярга кирәк. Яшь гаилә мәрхәмәтле кешеләрдән ярдәм көтә. Аларга тагын 600 000 сум җыясы калган.
Для нормальной жизни, так скажем, безгә только җитми ходьба инде. Үз аягы белән йөрергә. Вот ала бирсә, без инде ышанып калабыз, что ала бирсә, балабызны аякка бастырырга. Әтиян исә кызларын кечкенәдән төрле тернәкләндерү үзәкләренә йөртә. Дәвалау курслары ярдәмендә аякка бастырырга өметләнәләр. Ләкин операциясыз булмыйды кызның әнисе. Айзының акыл үсешендә тайпылышлар юк. Барысында яхшы аңлый, сөйләшә, бик хәрәкәтчән. Достаточно перспективная девочка. Айза бик хәрәкәтчән бала, барысында аңлый. Күнегүләр һәм массажга да яратып йөри. Алга китеш бар, шулай да бик күп шөгыльләнергә кирәк. Айза Мәхитовларның икенче балалары, беренчесенә 7 яшь, сау сәламәт. Кечкенә кызларын да аякка бастырырбыз дип өметләнәләр. Операция октябрь башына билгеләнгән. Шулпан Касымова, Алмазетдинов, Яңа Гасыр каналы. 300-ге якын кеше тиздән яңа фатирлы булачак. Казанда авария хәлендәге 13 йорттан халыкны күчерә башладылар. Бүген бу хакта башкала мэриясендә хәбәр иттеләр. Моңа кадәр Яңа Азияна, Колымская, Привокзальная, Бирюзовая урамнарындагы иске йортларда торучылар хәзер Салават күпрендә яшәячәк. Якындагы 2 елда тагын 18 авария хәлендәге торактан күчерәчәкләр. Алар программага кертелгән чираттагы йортлар яңа фатирлар сатып алу өчен 1 миллиард сумга якын акчада бүлеп бирелгән. 3тән 2се федераль бюджеттан. Огромное социальное значение. Әлеге ил күләм проектның социаль әһәмияте зур. Аның нигезендә без үзебезнең җирле программаларны булдырабыз. Бу максатларны тормышка ашыру өчен акчалар бүленеп бирелер һәм кешеләр төзек, уңайлы йортларга күченер дип ышанабыз. Казан троллейбусларында юл өчен түләүнең яңа системасы кертелә. Без күнеккән кондуктор кулындагы валидаторларга алмашка электрон компостерлар куелган. Алар банк карталарын кабул итә, мобиль телефон аша түләү мөмкинлеге дә бирә. Әлегә бу бер маршрутта гына тест рәвешендә эшли башлаган. Пассажирларга уңайлы микән соң? Фәрүзә Мәҗитова күрде. Хәзер икенче номерлы троллейбус пассажирлары билетны кондуктордан алмый, ә юл өчен менә шушы яңа аппарат аша түли. Алар без күнеккән валидаторларны алыштырган. Менә шушындай яңа компостерлар юл өчен банк картасы һәм телефоннан түләргә мөмкинлек бирә. Алар транспортның алгы өлешенә, уртага һәм азаккы өлешенә куелган. Барысы да кондуктор кулындагы валидатор кебек. Бары тик әлеге аппарат чек бирми. Халыкны аның белән эш итәргә кондукторлар өйрәтә. Сегодня второй день работаем по этой системе. Икенче көн бу аппарат белән эшлибез. Пассажирларның күбесе белә, ә белмәгәне сорый. Әгәр яңа система уңайлы дип табылып эшләп китсә, салонда кондукторлар калмаячак. Бу аппаратлар билет бирми, ә юл өчен түләнгәнме юкмы икәнен ничек исбатларга? Халыкның сораулары күп. Тукталышларда контролерлар эшләячәк дип кисәтәләр. Алар кулында тагын бер аппарат була. Банк картасын сорап алып, аннан юл өчен түләнгәнме юкмы икәнен тикшерә алалар. Зайцами будет производить контрольно-ревизионная служба. Юл өчен түләргә теләмәгән куяннарны контролерлар ачыклый. Алар кулында төрле карталарны күрә торган махсус аппарат була. Алар кемнең түләгәнен, кемнең түләмәгәнен ачыклый. Яңалыкка карата һәр пассажирның үз фикере. Удобно, потому что у меня... Мин юл өчен пенсионерлар картасыннан түлем, уңайлы. Хәзер бит инде бөтенебез түли алабыз, телефоннар белән дә эшли алабыз инде, шуның өчен буны нормально. Долго, неудобно. Яңа түләү системасы әлегә тәҗрибә рәвешендә бара. Аның нәтиҗәләре буенча киләчәктә троллейбус салоннарында кондукторлар булмау күз уңында тотыла. Ә банк картасы булмаучыларга троллейбус йөртүчеләр билет сата. Кому надо наличные, Кем акчага алырга тели, аларга тукталышларда билетны мин сатам. Минемчә салонда кондукторлар кирәк, чөнки олы яшьтәге кешеләр янга килеп билет сатуны сорый. Әлеге электрон компостерлар икенче номерлы троллейбус маршрутына гына куелган. Киләчәктә аны җәмәгать транспортына кертерләрме? 2 айдан билгеле булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бу шимбәдән Казанда өстәмә рәвештә яшелчә ярминкәләре эшли башлый. Моның турында эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез. Яшелчәләргә бәя кискен күтәрелү сәбәпле ил җитәкчелеге өстәмә сәүдә нукталары булдырырга һәм андагы бәяләрне контрольдә тотарга буйырган иде. Казанда ярминкәләре 5 җирдә иртәнге 6-дан эшләячәк. Суган һәм чөгендер 15 сумнан, бәрәңгенең килограммы 20-дән, кишер 30, кәбестә 25 сумга сатылачак дип вәгъдә итәләр. Башкалада моңа охшаш ярминкәләр инде 2 атнадан бирле эшли. Аларда яшелчәне күпләп сату бәясеннән алырга мөмкин. Организация торговли данного формата продлится до стабилизации. Әлеге ярминкәләр сату нукталарында яшелчәләргә бәяләр төшкәнчә исә 11 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Анда инде көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшли башлый.
Татарстанда бүтін Россия ауыл хуҗалыгы объектларын исәпкә алу башланды. Бүген аңа әзерлек һәм аны уздыру турында комиссия утырышында фикер алыштылар. Ай дәвамында республиканың фермер хуҗалыклары, шәхси эшмәкәрләр, бакчачылык һәм башка коммерцияле булмаган ширкәтләр турында мәгълүмат тупланачак. Кичә 14 мең объектта 888 исәпкә алучы чәчүлек мәйданнарын, мал туарының баш санын һәм ауыл хуҗалыгы техникасын санаган. Әлегә исәпкә алу аграр өлкәдәге соңгы 5 елда булган үзгәрешләрне терки нәтиҗәләр 2022 ел ахырында билгеле булачак. 5 миллионлык конфет кәгазе яки Татарстанда ялган акча ясаучыларның яңа ел гастрольләре капкынга ничек ләкмәскә бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Россиядә һава десанты гаскәрләренең 91 еллыгын бәйрәм итәләр. Казанда десантчылар иртән гадәттәгечә Горький исемендәге паркта һәлак булган солдат һәйкәле янында очрашты. Зәңгәр билетлар ветераннарны котлап, мәңгелек ут янына чәчәк салдылар. Соңрак тантаналы чаралар Җиңү паркында дәвам итте. Биредә десантчылар шулай ук һәлак булган солдатларны һәм офицерларны искә алды. Хәзер инде минем оныкларым десантчы булып хезмәт итә. Мин үгет нәсихәт киңәшләремне бирдем. Алар илнең лаеклы егетләре. Ватанпәрвәрлек тәрбиясе булырга тиеш. Для меня в первую очередь память о советской армии. Минем өчен бу чара иң беренче чиратта Совет армиясын искә алу, хезмәт иткән чаклар. Миннән нәрсә белән горурланасың дип сораганнар бар. Мин ватанны саклавым белән горурланам дим. Теләшидә һава десанты гаскәрләре хәрбиләренә багышлап һәйкәл обелиск ачылды. Ул үзе дә шуңа хезмәт иткән шәхси эшмәкәр Ирек Исмәгыйлов башлангычы һәм ярдәме белән төзелә. Һәйкәл обелискны ачу тантанасында район җитәкчеләре, һава десанты гаскәрләрендә хезмәт иткән Соба районы ир-егетләре һәм Теләши халкы да катнашты. Бүген десантчылар көне уңайнан Әлки районында да десантчыларга һәйкәл ачылды. Бу җирлектән төрле елларда 200 егет һава десанты гаскәрләрендә хезмәт иткән. Бик зур дәрәҗә ул десантта хезмәт итәргә. Анда теләсә кемне алмыйлар, анда физически нык кеше кирәк, моральный, духовный, таза кеше булырга тиеш ул. Тормышта да һәм случай войны сугышта да шулай ул. Соңгы тәүлектә Россиядә тагын 23508 кешегә коронавирус диагнозы куелган. Иң күп авыручылар Мәскәүдә, анда ковид йоктыручылар 3300дән артык, Санкт-Петербургта 1914, Түбән Новгородта 541, Башкортстанда 260, Удмуртиядә 170 кешегә ковид-19 диагнозы куела. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 50 кеше коронавирус белән авырый башлаган. Шуларның 16-сы хастаханәдә, 34-те өйдә дәвалана. Тагын 4 кешенең үлүе билгеле булды. 2 хатын-кыз һәм 2 ират. Бүгенге республикада 831 меңнән артык кеше ковидтан вакцина ясаткан, 620-се икенче дозасын ала. Казанда исә беренче гольф үзәге төзелә. Башкала читендә 73 гектар җирдә яңа спорт объекты барлыкка киләчәк. Әлегә бу затлы спорт түре белән шөгыльләнү өчен Югары Остан районына кадәр барырга кирәк иде. Гольф Олимпия уеннары программасындагы спорт түре, шуңа да бу юнәлешкә бик зур игътибар. Идел елгасы буендагы басу дип аталучы мәйданда нинди эшләр бара, кайчан беренче ярышлар да узачак. Яңа спорт корылмасы турында Илдар Сафиуллин. Әлегә монда гольф кәшәкәләре түгел, сәнәк, торма, көрәк тоткан кешеләр генә йөрий. Биредә беренче карашка нәрсә төзелүе дә аңлашылмый. Менә бу белешмә тактасы белән танышкач кына аның гольф үзәге икәнен абайлыйсың. 73 гектар мәйданда төзелеш бара. Күргәнебезчә, хәзер биредә төзелеш эшләре белән мәш киләләр. Менә монда гольф уйнау өчен әлеге мәйданчык тулысынча яраклаштырылган. Хәзер биредә чәчү чәчәләр һәм инде якын араларда биредә куе хәтфә белән үсеп чыгачак. Гомумән басу дип исемләнгән әлеге гольф үзәгенең үзенчәлеге шунда ки, биредә җәй айларында гына түгел, ел әйләнәсе әлеге спорт түре белән шөгыльләнергә мөмкин. Моның өчен махсус ябык корылмалар төзеләчәк. Казан читендә Идел елгасы буенда урнашкан әлеге мәйданда инде 1 елдан тәүге ярышлар узарга мөмкин. Кыскасы бу урында 1 елдан менә шундый мәйдан булачак. Бердә 200-га якын кеше эшли. Җирне тигезлиләр, махсус калкулыклар яки түбәнлекләр ясыйлар. Гольф уенында таләпләр шундый. Ул Олимпия уеннары программасындагы спорт төре. Булачак чемпионнарны барлау өчен Казанда шундый урын булдырырга кирәк ди министр. Мы здесь создаем академию гольфа. Без монда гольф академиясы булдырачакбыз. Шулай гольф мәктәбе дә оеша. Безнең хәзер зиядәге корылмада 120 кеше гольф белән шөгыльләнә. Анда кадәр барып йөрүе кыен. Биредә 500-га якын кеше гольф алымнарын үзләштерде дип уйлыйм. Төзелеш башланган
торганчы монда шүп үләне басуы булган заманча объект төзү өчен Швейцариядән белгеч чакыртканнар. Ул Югарыстандагы гольф үзәген торгызуда да катнашкан. Гадәттә мин үземнең соңгы эшләгән объектымны иң яхшысы дип әйтәм. Чынлыкта аларны бер-берсе белән чагыштыру кыен. Тик ничек кенә булмасын, спортчылар монда рәхәтләнеп уйнаячак. Тирә-юньгә 2500 агач утыртачакбыз. Күлләрне дә матур айтабыз. Гаҗәеп күренеш була. Киенү-чишенү өчен 2 бүлмә күнегүләр залы уку сыйныфлары булачак. Басу дип аталучы гольф үзәгендә киләчәктә балалар да, яшүсмерләр дә, профессионал спортчылар да шөгыльләнә алачак. Илдар Сафиуллин, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы. 10 июльдән 2000-нән артык спортчы 16 җәйге спорт түрі уеннары буенча Казанда ярышачак. Исегезгә төшерәбез, сентябрьдә Татарстан башкаласында 2 зур халыкара чара көтелә. 4-ннән 11-нә кадәр бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләрнең беренче уеннары үткәреләчәк. Яшьләр көрәш, бадминтон, баскетбол, нәфис гимнастика, бокс һәм башка төрләрдә Казанда көч сынашыр дип көтелә. Россиядән 6 спорт түрендә 15 Татарстан спортчысы яклаячак. Чарага 1200 волонтер, 460 хөкемдар, 130 журналист чакырыла. Уен көннәрендә көн сайын 200 сакчы кизү торачак. Катнашучылар өчен ПЦР тест бирү мәҗбүри. Ачу һәм ябу тантаналарын Универсиада авылындагы Әлемнәр аллеясында милли шоу программа белән уздырачаклар. Әлбәттә, ярышларның гадәттәгечә югары дәрәҗәдә узуына, спортчылар үзләренең осталыклары һәм көрәш сыйфаты белән спорт программасының һәр түренә кызыксыну уятуына шикләнмәйбез. Бәйсез дәүләтләр берәмлеге илләренең беренче уеннарына рәхим итегез. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре уеннары барганда 8-10 сентябрьдә Россия спорт мәмләкәте халыкара форумы да эшләячәк. Анда бөтен Россиядән 2000 катнашучы чакырыла. Спорт федерацияләре һәм бу тармактагы министрлык вәкилләре физик спорт үсеше юлларын билгеләячәк. 10 000 квадрат метр мәйданда зур спорт күргәзмәсе эшләр дип көтелә. Анда Рубин, Акбарс, КамАЗ мастер командаларының махсус майданчыклары да булачак. Исегезгә төшерәбез, мондый форум Казанда 2009 елда да уздырылган иде. Синтез Ватерпол клубы яңа сезонга әзерләнә башлады. Бүген команда җәйге ялдан чыкты. Узган сезондалар Россия чемпионатында һәм кубогында җиңү яулаган иде. Спортчылар бу уңышларны тагын кабатларга өметләнә. Командада яңа сезонда спортчылар составы үзгәргәнме? Илгиз Шакуров Синтез командасы бассейнында булып кайтты. Первый готовы? Яңа сезонга ватерполчылар яңа көч белән керә. Бу Синтез командасының җәйге ялдан соң беренче тапкыр күнегүләргә җыелуы. Узган сезон алар өчен бик уңышлы булды. Алда яңа максатлар. Снижать планку точно нельзя. Дәрәҗәне төшерергә ярамый. Без инде 2 ел рәттән Россия чемпионатында җиңдек. Узган сезонда кубокны да оттык. Хәзер максатыбыз Еврокубокны алу. Узган сезон Синтез өчен тарихи булды. Алар Россия чемпионатында һәм ил кубогы уеннарында бер генә матчта да җиңелмәде. Спорт тарихында башка бер генә ватерпол командасының да мондый уңышка ирешкәне юк. Тренировки проходят очень просто. Күнегүләр башкару җиңел уза, әлегә аэробикага зур игътибар бирәбез. Елдан соң без үз халәтебезгә кире кайтырга тиеш. Сулыш алуны яхшыртырга, мускулларны ныгытырга да онытмыйбыз. Команданың составы үзгәрешсез диярлек калган. Яңа сезонда командага 5 яңа уенчы киләчәк. Алар барысы да клубның яшьләр командасыннан. Настрой всегда только боевой. Эшләргә дә эшләргә кирәк. Мин командадагы иң яшь спортчыларның берсе. Үземнән олыраклар артыннан тартылырга, алардан үрнәк алырга тиешмен. Яңа сезонга әзерлек белән бер рәттән ватерполчылар Токиода барган Олимпиадада чыгыш ясаучы хезмәттәшләре өчен җанаталар. Анда безнең Илданның Синтез спортчылары да яклый. Йөзүче Александр Красных көмеш призер булды. Ә Мария Полякова 3 метрлы трамплиннан суга сикерү буенча финалга чыкты. Естественно, мы на них ставки делали. Әлбәттә, без алар өчен борчылабыз. Хәзер Олимпиадага эләгү катлаулаганнан катлаулана. Шуңа күрә спортчы өчен бу уеннарда чыгыш ясау зур казаныш. Иң мөһиме җиңү түгел, иң мөһиме катнашу диләр бит. Ике атна команда Казанда шөгыльләнәчәк. Аннары күнегүләр ясарга Черногориягә китәләр. Сентябрь уртасында Россия чемпионаты, соңрак Еврокубок башланырга тиеш. Илгиз Шакуров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Хыяллары Олимпиада Казанның Тулпар стадионында регби буенча ил беренчелеге тәмамланды. Анда 18 яшькә кадәрге егетләр катнашты. Россия спортчылары белән бер юлы 2 Казан командасы да ярыша. Барлыгы Татарстанга бөтен илдән 14 иң яхшы спорт төркеме килде. Регбичыларны турнирдан соң ни көткәнен Айгөл Бәдретдинова белде. Үз илеңдә үз көең дигән кебек безнең регбичыларга туган яктагы мөхит бик булышак. Казан спортчылар чемпионатның нәкъ менә Татарстанда уздырылуын күптәннән көткән. Һәм менә башкалабыз регби буенча ил турнирын кабул итә. Очень рада, что наконец-то такой турнир пришел в Казань. Әлеге турнирның Казанда үткәрелүенә бик шатбыз. Илнең башка шәһәрләрендәге чемпионатларда чыгыш ясадык, ә үзебезнең кырда уйнау икеләтә сөендерә. Якында гына туган йорт Яшел Чирәм бу көч өсти.
Казанның регби буенча 2 командасы да җиңүчеләр рәтенә кермәде, әмма уенда үзләрен оста күрсәттеләр. Финишта алар 7 һәм 9 урыннарда иде. Регби буенча республика мәктәбе һәм энергия командалары ныклы адымнар белән алга бара ди тренерлар. Стоит отметить наших ребят. Ребята старались, к сожалению. Егетләребез мактау сүзләренә лаек, кайдадыр бәлки тәҗрибә җитеп бетмәгәндер, әмма алар бик тырыштылар. Россиянең иң көчле 7 регби командасы исемлегенә эләгү үзе үк зур дәрәҗә. Очень интересно наблюдать за ребятами, которые прошли уже систему. Егетләрнең уйнавын күзәтү бик кызыклы. Алар резерв системасын узып, билгеле бер күнекмәләргә ия булганнар. Кайберләре әле яңа гына килде. Аларны кырда үзләрен ничек тотуын күрә алдык. Иң мавыктыргыч уеннарның берсе Мәскәү җыелмасы белән Красноярскиның Енисей командалары арасында иде. Илбаш каласы данын яклаган егетләр финалда өстәмә вакытта уйнап җиңү яулады. Прекрасные эмоции, прекрасный соперник, прекрасный турнир. Хис кичерешләр искиткеч, көндәшебез бик көчле иде. Турнирда шәбезде котлаулы булачак дип уйлаган идек, әмма барысы да уңай тәмамланды. Казандагы уеннарда җиңгән егетләр халыкара турнирларда катнашачак. Аларга әле 18 яшьтә тулмаган, әмма бу регбичиларның күбесен илебезнең төп командаларында көтәләр инде. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Гафиятов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик август ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә, баулы Азнакайда көн аяз һәм кояшлы булачак. Август башында көнбатыштан килгән югары атмосфера басымының тәэсире көчәя, бу һава шартларын шактый үзгәртә. Көндез кайбер районнарда температура 37-38 градуска кадәр күтәрелә. Көндез урыны белән бераз яңгыр явачак, яшен булуы мөмкин. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләстә явым-төшемнәр көтелми 35 градус. Атмосфера фронты тәэсирендә эссе көннәр озакка сузылмый, атна уртасында көн сүрелә ди фаразлы синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кич белән бераз яңгыр сибәләп үтәчәк, көндез исә явым-төшемнәрсез. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә көндез аяз көн көтелә, кичкә таба яңгыр явуы ихтимал. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта төшкә кадәр аяз, төштән соң бераз яңгыр явачак. Халык сынамышлары буенча өзек аккан вак болытлар артыннан һич шиксез яңгыр килер диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. У меня артроз. Протез, хоть и дорогой, не приживался. Так я попала в доктор Оз. Даже при тяжелых формах артоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Жаль, поздно попала в доктор Оз. Были бы оба сустава целы. Абитуриентлар игътибарына Россия Ислам институты 2021-2022 уку елына журналистика, лингвистика, теология юнәлешләре буенча кабул итүен дәвам итә. Документларны 9 августка кадәр тапшырырга мөмкин. Казандагы телефон 251 01 55. Казанда төштән соң яңгыр явачак, 36 градуска кадәр җылы, көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 46%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.